Чеховның мондай сүзләре дә бар бит әле. Кешедә бар нәрсәдә матур булырга тиеш. Йөзе дә, киеме дә, уйлары да, күңеле дә. Кием бит инде ул теге күңел халәтенең көзгесе шикелле. Ничек итеп син үзеңне хис итәсең, бүген син шундый кием кияргә тиеш. Арзан шоурумнарда дип әйтик, матур итеп киенеп буламы? Стилист бит инде ул ни өчен кирәк? Ул теге төсне төскә бәйләү өчен генә түгел. Ул, мәсәлән, гардеробта дөрес әйберләр булдырыр өчен. Мода ул бер көнлек. Син бүген бер көнлек модага ияреп, ниндидер кыйммәтле әйбер алып, аның белән кешегә көлдерергә була. Казаныбыз урамнарында да бөрек күлмәктән дистәләгән хатын-кызларны очратырга мөмкин. Менә уникальлекне ничек саклап калырга соң? Ни өчен без хатын-кыз? Без матурлык таратучы кешеләр, без матурлыкка гашыйк итүче кешеләр. Кием, тышкы кыяфәт, чәч, тырнаклар, ул барысы да менә бер образны тәшкил итә. Сез клиентларыгыз белән базарга барасызмы? Юк, бармыйм. Барганыгыз юк, әйме? Барганым юк. Киләчәктә менә шундый эксперимент эшләр идегезме? Күлмәк кигән хатын-кызның йөреше дә үзгәрә. Җиңел генә иске әйберләр белән хушлаша торган кешеләр, минем өчен алар бик тә көчле кешеләр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Зәвык белән киенү миңа калса үзе бер сәнгатьтер ул. Матурлык безне бөек эшләргә этәрә. Бездә бүген бик үзенчәлекле кунак. Казаныбыз халкын матурлыкка күчә, матурлыкка төрүче стилист Лилия Исмәгыйлова. Хәерле көн, исәнмесез Лилия, хуш килдегез. Хәерле көн барыгызга да, хәерле көн Гөлүсә. Сезне күрергә без бик шат, без бик көтеп алдык сезне. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшырубыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшырубызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Лилия, безнең сезнең турында сюжетыбыз да бар. Бәлки карап бетербез. Тамашачыларыбыз өчен дә миңа калса бик кызыклы булыр. Игътибар экранга. Татар халык мәкале киемеңә карап каршы алалар, акылыңа карап озаталар ди. Бу шуннан да шулай. Кеше турында беренче тәэсирне нәкъ менә кием салымы, пөхтәлеге, образы тудыра. Замана кешесе исә үзенең бу өлкәдә йомшаклыгын белсә, зәвыгына ышанып җитмәсә, әлеге эшне профессионаллар кулына тапшыра. Лилия Исмәгыйлова бик күпләргә шәхси стилен, үз образын, йөзен булдырырга ярдәм иткән стилист. Ул гына да түгел әле. Һөнәре белән илһамланып, киемнәр коллекциясе иҗат иткән дизайнер да. Аның образларын социаль җилтәрләр кулланучылары да яратып кабул итә. Моңа дәлил булып, берничә дистә мең язылучысы булган блогы тора. Кием кешенең үз-үзенә ышанышына, үзен ничек хис итүенә дә йогынты ясый. Һәр җирнең үз кагыйдәләре дисәк тә, киемгә карап каршы алу дәвам итә ди Лилия ханым. Шуннан да шулай бит. Килешми мөмкин түгел. Лилия, без сезне социаль җилтәрләр аркылы зур кызыксыну белән күзәтеп барабыз. Сез тудырган образлар миңа калса, миннән башка да бик күп тамашачыларны сокландыра торгандыр. Әле җитмәсә, үзегез дә бик чибәр. Зәвыгызда икътиш дип әйтәсе килә. Менә бу юнәлешкә ничек кирип киттегез? Матурлыкны күрү, аны тою ул инде бала чактан ук килә торгандыр. Әйе, менә рәхмәт бик зур шундый сүзләрегез өчен. Бала чактан миңа калса, һәр балада ниндидер пример дип әйтегәндә булса, әйме шул вакытта әлбәттә инде көндәлек рәвештә син матурлыкны күрә, ул ниндидер яшәү рәвешенә әйләнеп китә. Шулай бит инде шуңа күрә минем теге институт еллары, аннары инде 11-12 ел шушы өлкәдә көн саен теге матур яңа коллекциялар белән эшләп, кием белән илһамланып, матур кешеләрне күреп, аларны тагын матурлатып, ул үзеннән-үзе яшәү рәвешенә әйләнеп, шул әйберләрдән башка яши алмый торган кешегә әйләнеп китәсең. Шуңа күрә миңа калса кечкенәдән, әлбәттә, ул теге һава белән, су белән, җыр белән дә керәдер инде. Шул вакытта гаиләнең дә йогынтысы зур. Шулай бит? Әлбәттә, әни кешедән миңа калса бик тә керә, чөнки минем әнием ул художник, бик рәсем дә ясый иде, ул бөтен матурлыкка күмеп яшәп, шундый бөтен ине бизәп,
шундай өлкәләрдә эшләп, шулай тәрбияче торган кеше, әнидән бик күп әйбер кергән дип уйлыйм мин үзем. Аннан соң Чеховның мондый сүзләре дә бар бит әле. Кешедә бар нәрсә дә матур булырга тиеш. Йөзе дә, киеме дә, уйлары да, күңеле дә. Һәм миңа калса, чыннан да әлеге сүзләр сезгә дә туры килә кебек. Рәхмәт. Менә Лилия сюжетта да әйтелде, сез Балтач кызы. Гадәттә бездә бит инде шундый караш бар. Ул кызлары модадан ераграк торалар дигән. Бу инде кешенең үзеннән дә тора торгандыр, шулай бит? Аның кызыксынуларыннан, шул ук вакытта инде әйтеп үткәнебезчә, гаиләсеннән дә. Әлбәттә, миңа калса, минем һәрвакыт шундый фикерем бар. Һәм ул фикерем белән мин һәрвакыт бүлешәм. Авыл кешеләре, мин үзем дә кечкенә авылда үстем. 11 классны да 100 кешелек мәктәптә тәмамладым. Бу кечкенә генә авыл шундый теге сәнгатькә, ничектер гашыйк, җырга гашыйк, матурлыкка гашыйк, ямь-яшел шундый матур авыл. Кешедә авыл кешеләре алар тагын да тырышрак. Менә мин үземнән генә дә беләм, дисциплина дигән әйбер дә бар бездә. Вакытында килеп җитү, вакытында эшләү, ничектер ул каннан керә, теге җирдән керә шикелле. Аннан соң бит әле авыл кешеләре хислерәк тә була. Хислерәк була, шуңа күрә минем шундый фикерем бар. Авыл кешеләре миңа тагын да якынрак, алар тагын да тырышрак шикелле. Безнең кечкенә генә авылдан да бик күп зур шәхесләр чыкты, телевидениедә эшләүчеләр бар. Шуңа күрә минем фикерем дә шундыйрак. Шәһәр кешеләрен теге гаепләп, нитеп, алай кимсетеп әйтү түгел, ләкин авылдагы кызлар миңа калсалар тагын да хислерәк, тагын да теге матурлыкка гашыйграк, ничектер шулайрак тоела миңа үземә. Лилия, менә социаль челтәрләрегездә гадәттә затлы, кыйммәтле кибетләрдән берсеннән-берсе матур, үзенчәлекле киемнәр күрсәтеп торасыз бит инде. Билгеле, кайбер кешеләрнең мондый киемнәр алырга акчалары да булмаска мөмкин. Менә арзан шоурумнарда дип әйтик, матур итеп киенеп буламы? Әлбәттә була, чөнки мин көндәлек рәвештә клиентлар белән эшләп, Казан халкын, авыл халкын, төрле шәһәрләр, бөтенләй башка республикалардан киләләр, төрле мөмкинлекләре булган кешеләр. Алар белән эшли, аңлыйм, чөнки бөтен кешедә дә күп акча булмый, күп мөмкинлекләр булмый. Матур киенәсе килә. Матур киенәсе килә. Һәр кешенең запросы зур дип әйтеп була. Шуңа күрә үзебездә тегелгән әйбер дә бик күп. Үзебездә һәр кешенең кесәсенә туры килерлек, матур итеп тегелгән, бик сыйфатлы итеп тегелгән әйберләр бик күп. Шуңа күрә арзан бәягә әйбәт итеп, матур итеп, пөхтә итеп киенергә була. Чөнки монда күбрәк стилист бит инде ул ни өчен кирәк? Ул теге төсне төскә бәйләү өчен генә түгел. Ул, мәсәлән, гардеробта дөрес әйберләр булдырыр өчен. Артыгын алмыйча, кирәклесен генә алып, акчасын экономить итеп, теге минем үземнең образование буенча экономист, мин һәрвакыт әйтәм инде, мин үземне профессия буенча эшләгән шикелле, һәр кешенең үз аның кесәсенә карап, гардеробын да җыярга өйрәнеп беттем. Вот шуңа күрә миңа калса шәһәрдә арзанлы гына булган шоурумнарда да үзебездә тегелгән әйберләр белән матур гына гардероб төзергә була. Менә аннан соң бит әле кыйммәт әйбер ул һәрвакытта да зәвыклы булырга да мөмкин түгел. Менә кирешәсезме? Әлбәттә. Күп акча булып, күп акчаны шул әйберләргә түгеп тә бик матур булып күренгән кешеләр бар. Ул теге менә кешеләр бит төрле хаталар җибәрәләр. Шул вакытта каяндыр социаль челтәрдә күреп, кемдәдер күреп, или инде мода дигән әйбергә ияреп, чөнки мода ул бер көнлек мода. Тренд ул берничә елга булырга мөмкин, ләкин мода алар бөтенләй ике төшенчә. Мода ул бер көнлек. Син бүген бер көнлек модага ияреп, ниндидер кыйммәтле әйбер алып, аның белән кешегә көлдерергә була. Шуңа күрә мода белән бик сак булырга кирәк. Һәм кыйммәтле әйбер алганда, әлбәттә инде бу күбрәк теге базада булган әйбер, көндәлек кулланышта була торган әйбергә игътибар итәргә кирәк. Менә әйтеп киттегез бит әле кабатлану турында. Менә еш кына Казаныбыз урамнарында да бер күлмәктән дистәләгән хатын-кызларны очратырга мөмкин. Менә уникальлекне ничек саклап калырга соң? Уникальлек кешенең ул психологик халәте, ул аның күңел халәте, ул һәрбер кешенеке үзенеке бит әле була. Индивидуаль, шуңа күрә дә менә стиль дигән әйбер барлыкка килде безнең телдә, әйме.
Шуңа күрә барлыкка килде шундый профессия стилист дигән. Чөнки һәр кеше хәзерге вакытта иң актуаль моментларның берсе ул кеше үз-үзен эзли, үз-үзен таба, личный бренд дигән әйбер бар. Һәр кеше үзендә казынып, кем микән мин дип шуны исбатлап, уйлап, дөрес итеп киенергә тырыша, дөрес яшәү рәвеше алып барырга тырыша. Матур киемнәр белән үзен ул ничек дип әйтим, ни уйлаганын күрсәтеп була. Кием бит инде ул теге күңел халәтенең көзгесе шикелле. Ничек итеп син үзеңне хис итәсең, бүген син шундый кием киергә тиеш. Шул ук вакытта менә кабатлану дигән әйбердә бу бер хаталарның берсе. Кеше артык уйланмыйча, кием турында үзенең кыяфәт статусы турында уйланмыйча, менә күршедә күрдем, менә экранда күрдем, менә социаль челтәрдә күрдем дип алынган әйберләр белән үзенең индивидуальлыгын югалта. Бу әйбер бар әлбәттә. Шуңа күрә теге насмотренность дип әйтәбез инде русча әйткәндә, аны бик тә развивать итеп, әзгенә үзең турында уйланып, һәр хатын-кыз көненә хотя бы инде белмим, менә ярты сәгать вакытын үзенә сарыф итсә, ул әлбәттә инде бөтенләй икенче уровеньга чыгачак. Шулай бит инде. Чөнки макияж дигән әйбер дә бар. Берничек тә хатын-кыз, ни өчен без хатын-кыз? Без матурлык таратучы кешеләр, без матурлыкка гашыйк итүче кешеләр. Кием, тышкы кыяфәт, чәч, тырнаклар, ул барысы да менә бер образны тәшкил итә. Шуңа күрә миңа калса көнгә ярты сәгать булса да кешедән күрепме, телевизордан карапмы, үзеңдә уйланыпмы, ул ничек тә булса шул индивидуальлеккә килергә тиеш, кеше үзенчәлеккә килергә тиеш. Менә аннан соң соңгы елларда тагын шунысы да бар. Безнең гүзәл хатын-кызларыбыз буш киемнәргә тартыла башладылар. Менә ничек уйлыйсыз стилист буларак? Бу хатын-кызларны бизиме, әллә инде шулай да хатын-кызны хатын-кыз итеп күрсәтә торган киемнәргә өстенлек бирү кулайракмы? Әлбәттә, мин үзем һәрвакыт әйтәм, менә хәзерге вакытта модада свобода, ничек дип әйтергә? Ирек. Кем нәрсә киясе килә, бу инде 80нче елгы модада актуаль, 90нчы елгы да, 2000нче елгы теге Disney костюмнар, менә шул иркенлек, бу бөтенесе дә актуаль. Һәр кеше үз күңел халәтенә туры китереп, үзенә кирәкле киемне сайлый. Ләкин хәзер бит инде шул ук вакытта менә личный бренд дигән әйбернең тискәре ягы да бар, уңай ягы да бар. Тискәре ягына килгәндә кеше бик тә расслабляется. Менә минем аны киесем килми, исламып торган әйбер, мин бүген күлмәк кимим, мин бүген худи белән шалбар кием дә, шулай гына китәм дип кеше әзгенә оныта башлый матурлык турында. Мин бик үк хуплап бетермим андый моданы. Минемчә, һәр хатын-кыз барыбер да хатын-кызлык икәнен күрсәтергә тиеш. Ир кеше өчен дә ул рәхәт әйбер. Ир кеше күзләре белән ярата. Барыбер да нәрсә кисәң, син сөйләмең шул якка тартыла. Кеше нинди образда, аның манеры дигән әйбер бар бит инде. Сөйләме, уйлары, барысы да менә шул кием белән ул бер зур гына бер шундый үзе бер сфера дип әйтәйин инде. Миңа калса һәр хатын-кызга игътибар итәргә тиеш. Үзенә нәрсә килешкән әйбергә. Менә аннан соң дөрес сайланган кием ул әле кешенең тормышын да үзгәртә ала торгандыр, шулай бит. Менә сезнең яныгызга килеп, ул инде сезнең белән кибетләрдә йөргәндә һәм аннан соң килеп, рәхмәт сезгә дип әйтүчеләр бармы? Минем тормышым гомумән яңа сулыш алды дип. Көндәлек. Менә бик күп андый сүзләр, зур сообщениялар язалар, хатлар. Һәм бу инде эшегезнең чыннан да нәтиҗәсен күрсәтә. Менә шундый теге вдохновение кебек тагын да эшлисе килә, кешеләргә матурлык өләшәсе килә, чөнки кеше стилист янына килә, ул ниндидер фикергә килгәч. Менә миңа дөресендә яңа эшкә чыктым, миңа киенергә кирәк. Минем башка статус, миңа үземне башкача хис итәргә кирәк дигән запрос белән ул килә стилист янына. Бу вакытта инде мин шул күңел халәтен тартып алып, аны матур оболочкага төреп, шулай төреп җибәрәм. Вакыт узгач, ничәдер еллар узгач та язалар, бик күп сүзләр. Ул әлбәттә кешенең тормышына бик зур йогынты ясыттырган әйбер, чөнки кеше менә кигәч, сөйләме дә үзгәрә. Күлмәк кигән хатын-кызның йөреше дә үзгәрә. Аның туфли киясе килә, аның кроссовки белән теге ир кеше образына күчәсе килми. Миңа калса ул менә бик тә шундый үзеннән үзе шулай килеп чыга торган әйбер. Хатын-кыз чын мәгънәсендә тулыланып китә. Тулылана, әлбәттә. Без бит инде хатын-кызлар еш кына шкафым тулы, ләкин киергә кием юк дигән сорау белән баш ватабыз, шулай бит. Менә бу очракта инде гардеробны бушатырга да кирәктер. Ничек уйлыйсыз?
Гардеробны әлбәттә бушатырга Нинди кирәк. киемнәрдән арыну дөрес булыр? Орынырга кирәк иске әйбердән. Иске бу теге шүпләнеп беткән, тартылып, сузылып беткән кием генә, жыртылган гына кием түгел. Бу инде менә күңел халәтенә карап, әлбәттә, син үсәсең киемнән. 2 ел кигән әйберең бүгенге халәтеңә син туры килми, бүгенге эшеңә туры килми, бүгенге яшәү рәвешеңә туры килми. Шуңа күрә нинди генә бәягә алынган булса да, нинди генә җылы хатирәләр сакласа да, әйбердән алып куеп, аның урынына синең кебек үк яңалык кертергә кирәк. Бу менә җиңел генә иске әйберләр белән хушлаша торган кешеләр, минем өчен алар бик тә көчле кешеләр. Чөнки аларның гармония дигән сүз. Һәр этап, һәр кешенең тормышында ел дәврендә дә әллә ничә этапны проживает кеше. Шуңа күрә кием ул шул халәтне безнең искә төшерә. 2 ел элек, 5 ел элек кигән киемгә әйләнеп кайтып, без һәр вакыт үзебезне теге якка тартабыз. Шуңа күрә алга гына барыр өчен яңалыкка һәр вакыт ачык булырга кирәк. Нинди матур фикерләр. Менә мәдәни авырту тапшыру булгач, әлбәттә инде милли сәхнәбез хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Менә сезгә сәхнәбез йолдызлары мөрәҗәгать итәләрме? Мөрәҗәгать итәләр. Күбесе белән мин дус, күбесе белән күптән институт вакытларыннан аралашам. Мин мәдәни укымасам да андый өлкәдә, ләкин минем бик күп дусларым, танылган җырчылар һәм инде стилист буларак әлбәттә алар миңа мөрәҗәгать итәләр. Вообще ул бит инде шундый әйбер, Миланда неделя моды дип әйтәбез бит, ел сайын була торган әйбер. Узган ел 22нче елда мин анда булдым. Һәм шунда да минем шундый уй килде. Читек киергә, мәсәлән, аны шундый бик модалы иттерә, бик трендлы итеп күрсәтә торган әйберләр. Хәзерге сәнгать менә мәдәният өлкәсендә татар бизәкләреннән миңа калса менә шундый мин арттырыр идем ул әйберне. Чөнки һәр милләттә үзенең бизәкләре бар, үзенчәлеге бар. Итальянцы, мәсәлән, үзләренчә киенә. Неделя моды в Милане ул бит инде күп халыкның берләштергән урын. Анда теге шул мода белән шашкан кешеләр очраша торган урын. Шуңа күрә, мәсәлән, анда да минем шундый фикер килде. Татар халкының бизәкләрен читекләрдә күрергә, ул бик тә актуаль әйбер, чынлыкта читектер, шундый бизәкләр, ниндидер аксессуарлар, ул хәзерге вакытта бик актуаль элементлар. Гардеробны гомумән кием генә түгел, аксессуарлар да туплап тора. Шуңа күрә сәнгать өлкәсендә мин кирәкле кеше. Аллаһка шөкер. Оннан соң инде базарлар хакында да сөйләшеп үтик әле. Менә сез клиентларыгыз белән базарга барасызмы? Юк, бармыйм. Барганыгыз юк, әйме? Барганым юк. Киләчәктә менә шундый эксперимент эшләр идегезме? Эксперимент рәвешендә бәлки, чөнки иҗади кеше буларак миңа ул бик тә кызык, чынлыкта. Ләкин миңа бәяләр куркыта. Менә мин кайвакыт карыйм социаль челтәрләрдән дә, базарда нинди бәяләр кибеттә, нинди бәяләр, чөнки бар бит инде распродажа дигән әйбер. Ул базарда ничектер кеше белмәгәнлектән ала кебек миңа. Авылдан киләләр, белмиләр, алар кибеттә кыйммәт дип уйлыйлар. Шуңа күрә алар беренче чиратта базарга баралар. Аннан тагын да мин бит инде экономист кебек кешенең акчасын да саныйм. Миңа кирәк бюджет кешенең белергә. Шуңа күрә базарда ничектер алдаулар да күптер кебек. Ниндидер шундый бер асандык калган. Әйе. Булай, әлбәттә, эксперимент рәвешендә. Без үз чиратыбызда көтеп калабыз. Менә без сезнең белән бүген мода, зәвык сүзләрен күп кулландык. Хәзер әйдәгез инде 2023 елда нәрсәләр актуаль булуын белеп үтик әле. Сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Игътибар. Кыш гүзәл затларны авыр хәлгә куя торган фасыл. Авыр туннар, калын курткалар белән нәфислекне, стильне ничек саклап калырга соң? Кыш көне кайсы тукмалар актуаль һәм нинди төсләр быел трендта? Әйе, әлбәттә, менә кыш көне тагын да күбрәк хатын-кыз шул сорау белән стилистларга мөрәҗәгать итә. Быел инде әз генә яңа төсләр кирде трендка, модага дип әйтик, актуаль төсләрдән аксыл төсләр алар һәр вакыт актуаль булып кала. Кыш көне аклык, баклык аркасында, шул ак кар аркасында без күбрәк аксыл киемнәргә игътибар итәбез. Ләкин быел кызыл төс, шундый якты, матур, кычкырып тора торган матур төс модага кирде. Мәсәлән,
Мәсәлән, трикотаж үзе жылы, үзе мотор, үзе ничек дип әйтим инде, йомшак дип әйтик. Һәм трикотажны каурыйлар белән дә бизәп, тагын да моторрак булып күренергә ярдәм итә торган элементлар өстәлә киемнәргә. Бу сезонның икенче актуаль тукымасы итеп Лилия ханым твитны атады. Кызыл төскә килгәндә, ул бит әле көндезге төс кенә кебек күренмәйме, көндәлек тормышта гына кия торган. Шулай ук бу безнең көндәлек тормышка ниндидер бәйрәм үзенчәлекләре, бәйрәм бизәкләре биреп тора торган. Тагын да дөньябыз моторрак булып күренсен өчен, мен калса иң кирәкле трендларның берсе. Чөнки твитка килгәндә ул беренчедән җылы, икенчедән ул бик статуслы, ул бик затлы. Сумка белән аяк кием бер төстә булырга тиеш дигән кагыйдә күптән искерде ди стилист. Мисал өчен, кара сумка белән кара колготкалар бер-берсен тулыландырып торачак. Шулай ук детоннар да бу сезонда актуальлеген югалтмый. Әлегә менә шулар. Без исә үз чиратыбызда киңәшләре өчен Лилия ханымга рәхмәтебезне белдерәбез. Менә төсләр турында аерында сөйләшеп үтәсе килә. Кайсы төсләр кайсы төскә туры килә? Кайсы төсләр дус үзара? Дус, бу инде ничек дип әйтик, анда үзенең кагыйдәләре бар. Ләкин образга килгәндә, менә бер образда 3-4 төсне куллансаң, бу образ тагында кызыклырак, тагында күңеллерәк, моторрак булып күренә. Мәсәлән, кызыл белән кара гына түгел, хәзерге вакытта миндә шикелле. Бу менә бу образга мен ак кием өстәсәм дә, бу бик тә мотор һәм үзенчәлекле булып күренер иде. Уже 3 төс дигән сүз инде. Әлбәттә инде кеше тагында ижадыйрак икән 4-5 төстә исти ала. Һәрбер төснең үтәле төсмерләре бар. Зәңгәр төснең дә бар, салкынрагы, жылырагы. Шул төсмерләр белән дә инде кызыклы образ кулланырга була, ясап куярга була. Төсләргә килгәндә Ошык менә бу җылылык, салкынлык белән генә аерым була. Чөнки һәрбер төснең шул төсмерләре белән кушсаң, ул күп төсләрне бер-берсе белән бута бетереп, ниндидер бик үзенчәлекле образ тудырырга була әлбәттә. Монда салкынлык, җылылыкка гына игътибар итәргә кирәк. Мәсәлән, салкын алсу төсне күргәндә, анда җылы алсу төс ул пычраграк булып күренә. Грязные цвета дип атыйлар рус телендә, ул татар телендә бигүк не воспринимается. Шуңа күрә, мәсәлән, ачык төсләр булганда, күк төсендәге зәңгәр бар бит инде, ул салкын алсу төс белән туры килә. Монда кушсаң, төрле оттенктагы төсләрне мин буталам. Бу инде ниндидер кишмиш килеп чыга. Бит ни кадәр нечкәлекләре бар икән, шулай бит. Менә Лилия ни кызганыч әле аралаша гына башладык, инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Без инде сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Моторлык тудыруда, моторлык таратуда бары тик эшләрегез уңышлы булсын. Рәхмәт. Саубуллашабыз һәм тамашачыларыбызга төп теләкләрегез булса җиткерә аласыз. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Тамашачыларга мин әлбәттә һәр хатын-кызга үзе турында уйларга киңәш итер идем. Һәр көн саен 15-20 сәгать булса да вакытны иртән иң беренче торырга кирәк. Балалар торганчы, мәктәпкә киткәнче шул вакытны үзегезгә сарыф итсәгез, әлбәттә көнегез күбрәк моторлыкка чумачак. Моторлык тагын да дөньяны яулап алачак. Бу инде балаларга да мотор бер пример булып тора. Һәм башка кешеләрне дә шатландырып, үзегезне дә шатландырып тора. Һәр нәрсәдә моторлыкка омтылыш, шулай бит. Бик зур рәхмәт сезгә, саубуллашабыз. Рәхмәт, исән булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Онытмагыз, моторлык дөньяны коткарыр. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.